Бу әти белән әнинең өйләнешкән вакытлары. Фельдшерлык пунктына әни килгәч, тегермәнче егеткә кияүгә чыккан бит инде. Ә бусы инде төп йортта кечкенә энем Рәшит белән бергә яшиләр. Внучкасы Диана. Гөлназ белән Рәшит әтине карыйлар. Ә монда әтинең әтисе белән әнисе Хайрия әби белән Галимҗан бабай. Монда әни безнең Туймәт авылына эшкә килгән, фельдшерлык пунктына эшкә килгән, э, квартирга кергән Магизова Рәйсә. Рәйсә апалар бар. Әниегез кайсы авылныкы? Әни Чагадай, Чагадай авылыннан, Түбән Чагадайдан әни. Үзләренең кайгыртучанлыгы, игътибарлары белән һәрвакыт сөендереп торсыннар. Һәр яңа көн шатлык һәм уңай кичерешләр китереп торсын. Үзегезгә һәм якыннарыгызга гаилә иминлеге, бәхетле озын гомер телибез. Олы хөрмәт белән район башлыгы Рамил Тәлгать улы Айбатов. Менә монысы сезгә подарок. Монысы Чәчәк. Чәчәк. Бәрнә Картайырга уйламыйм да әле. Әле яшисе килә һаман. Көннәр эш белән шөгыльләнсәк, сизелмичә дә үтеп китә.